Табигатьне, җәнлекләрне саклау безнең изге бурыч. Мамадыш районында кыргый хайваннар өчен утлыклар урнаштыру һәм аларны тукландыру акциясе узды. Чараны Татарстанның биоресурслары буенча дәүләт комитеты оештырды. Тулырак Мамадыш районыннан Илнур Юнусов репортажы. Это необычно. Рузиля Минхаҗева кыргый хайваннарны тукландыру эше белән яхшы таныш. Аларның моңа кадәр дә урманнарга чыгып, җимлекләргә туз салуда катнашканнары бар. Менә бүген дә дәресләрдән соң Шәйче урта мәктәбенең бер төркем укучылары, педагоглар һәм белгечләр озатуында республика күләмендә узучы акциядә катнаштылар. Чара Вятский берег аучылык хуҗалыгында узды. Без бүген пошыларга, ормандагы хайваннарга туз бирдек. Нәрсә өчен кирәк инде бу? Аларга витамин җитсен өчен. Хайваннар дөньясы объектларын файдалану һәм саклауны контроль итү буенча Мамадыш районы бүлекчәсе җитәкчесе Ринат Шакиров сүзләренчә, әлеге чара хайваннарны саклау һәм үрчетү, шулай ук алар өчен уңайлы шартлар тудыру максатларында уздырыла. Агач җимлекләр пар тояклыларга югары, ә куяннарга түбәнрәк урыннарга куела. Андагы тузны һәр квартал сайын яңартып торалар. Иң глобаль проблема дип әйтгәндә ул безнең экологияны саклау. Без менә шулай үзебезнең егеребез белән шулай табигатька чыгып балалар белән аларга өстәмә теге кормнар салып менә шулай тузлар биреп балаларны әзрәк менә шул именно табигатьне саклауның табигатьнең каян килгән нинди җәнлекләр бар урманнарда менә шуларны аңлату өлешеннән аларны йөртәбез. Балаларга бик тә ошый. Чөнки инде хәзерге вакытта телефон заманасы. Ул әзрәк инде менә шулай урманнарга чыгып кергәч, аларны читтирмәй чынлап та табигатька карата якынаялар алар. Бүгенге көндә Мамадыш районында 8 аучылык хуҗалыгы исәпләнә. Урманнарда кыргый хайваннар өчен мондый җимлекләр саны берничә йөздән артып китә.